Қозанның Мәскеу районы ишігалларының бірсінде электромобильлер үшін бірінші заряд құрылма станциясы эшли башлады. Электромобилистлар саны ой сайын орта бара. Хәзер Казанда әлеге техникадан дизелдән артык кеше файдалана. Барысына да зарядкага керә кирәк. Торак йорт ишек алдындагы беренче заряд кырылма станциясе Декабристлар урамында ремонтланган 150 номерлы йортның парковкасында барлыкка килде. Аңа шлагбаум белән аерым машина урыны биргәннәр. Электромобильләрне карап тоту бензинга караганда 3 тапкыр арзангарак төшә. Зарядка кырылма станциясына керү өчен мобиль кушымта кирәк. Ул машина двигателенә бензин салу принцибы кебек, тик вакытны гына озаграк ала. Хәзерге вакытта Казанда 20-гә якын тиз заряд кырылма станциясе исәпләнә. Шул исәптән акрын кырылма станцияләре дә бар. Алар шәхси карамакта. 2019 елда 50 автомобиль булса, хәзер алар 150-дән артып киткән. Электромобильгә карап, аккумулятор батареяләренең төрле күләмнәре бар. Әйтик, кайберләре, әгәр автомобиль төзек хәлдә булып, тиешенчә эксплуатацияләнгәндә, үз зарядында 150 чакрымга якын юл үтә ала. Заманча машиналар бер зарядта 307 чакрым юл уза. Хәзер Казанда электромобильләр өчен 20-гә якын зарядка кырылма станциясе бар. Киләсе елда республика буенча тагын 50 станция урнаштыру планлаштырыла. Өстәвенә якындагы беренче елда илебездәге эш брендның электромобильләре җитештерүне җайга салырга җыеналар. Аларны КамАЗда эшләп чыгаруда күздә тотыла. Фарис Мөхәммәтов, Камилә Сәетова, Ире Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.